Татарстаныбызның башкаласы Казан bir сүзсез үзе зур bir спорт мәйданы. Хоккей, футбол, баскетбол, татар көрәше санап китсәң шақты җыела. Күптән түгел генә тагын bir шау-шулы турнир Залесный бистәсенең Олимпийт спорт комплексында халыкара класслы спорт мастеры Нәкыйп Мадияров истәлегенә багышланган самбо буенча ярышлар узды. Киң масштаблы әлеге дәрәҗәле турнирда атаклы баһадирлар көч сынашты. Алар Россия төбәкләреннән килгән төрле үлчәмдәге танылган спортчылар. Әлеге турнирны безнең коллегабыз Фәннур Хасанов та күреп кайтты. Әлеге бөтен Россия самбо беренчелегенә уздырылучы турнир 32-нчесе һәм ул Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән оештырылды. Ярышка Россиянең 27 регионыннан иң көчле спортчылар җыелды. Татарстан 28-нчесе. Тамаша 1 минутлык тынлык белән башланып китте. Безнең сагынабыз естәсенә. Аның хәтерен шушы турнир аша саклыйбыз. Бу көрәшче буларак ул чын көрәшче иде, бик көчле көрәшче иде. Татар көрәше ул безнең самбо көрәшенә бигрәк тә безнең минем энекәшләргә нигез булды. Алар күбесе барысы да татар көрәшеннән күп нәрсәне алып, татарча көрәшеп, сабантуйларда көрәшеп, шушы самбо киләменә чыккан егетләр. Самбо көрәшендә бик күп татарча көрәш алымнары бар. Алар күп көрәшчеләр өчен кыенлык тудыра, чөнки алар аны белеп бетерә алмый. Безнең өчен ул өстенлек булып тора. Самбо көрәше ул халыкара көрәш. Шушы көрәштә җиңеп чыккан егетләр безнең халкыбызны үстерәләр, андан арттыралар, дөнья күләмендә арттыралар. Тарихка күз салсак, данлыклы Мадияровлар Татарстанның самбо мәктәбен бөтен дөньяга таныткан бер туганнар. Бу үзенчәлекле гаиләдә туган 7 ир-егетнең 6-сы үзләрен спортның әлеге төренә багышлаганнар һәм зур уңышларга ирешкәннәр. Төрле үлчәмнәрдә Россия һәм Советлар Союзы беренчелекләрендә, төрле халыкара турнирларда, дөнья чемпионатларында җиңү яулаган халыкара класслы спорт мастерлары. 80-нче еллар башында Татарстаныбызны җир шарына таныткан спортчы туганнар Нәкыйп, Нәфыйк, Рәшит, Рәфыйк, Фәрит барысы да Татарстан самбо мәктәбен данлаган көрәшчеләр. Бүгенге көндә бер туган Мадияровлар энеләре истәлегенә Казанда ел сайын бөтен Россия турниры уздыруны намус эше дип саныйлар. Это у нас всероссийское соревнование памяти Нәкыйпа Мадиярова, который у нас в свое время добился очень высокого результата, мастер спорта. Әлеге турнир бик зур спортчы Нәкыйп Мадияров исемен йөртә. Гомумән Мадияровлар гаиләсе бүгенге көндә спортны югары баскычка күтәрү юлында актив эш алып баралар. Алар үз эшләренең патриотлары дияр идем мин. Әлеге турнирдан һәр елны 5 спорт мастеры чыкса да, 32 елга күпме җыела бит. Бик югары дәрәҗәле турнир. Булачак чемпионнарны Мадияровларның олы абыйлары Россиянең атказанган тренеры Фәрит Мадияров әзерләгән. Ул республиканың җыелма командасын туплап һәм Советлар Союзы җыелма командасының тренерлар штабында эшләп, тренерлык эшчәнлеген бик яхшы алып барган көчле спортчы. Турнир очень мощный, такой, значит, редко можно собрать у нас в России. Көчле турнир, оештыручыларны айрым басым ясап әйтергә кирәк. Афәрин, мондый турнирлар Россия күләмендә бик сирәк була. Көн кадагында туган сорауларга бик тиз арада җавап табыла. Рәхмәт оештыручыларга, рәхмәт Мадияровлар гаиләсенә, һәрбер спортчыга уңышлар телим. Турнирлар оештыру бик җиңел булмаса да, безнең өчен ул шатлыклы мәсьәлә дип әйтсәк тә була инде. Чөнки без көрәшеп үскәнбез, көрәштә тирендә мансылганбыз, ныгыганбыз, үскәнбез, шуңа бергә булып, бергә яшибез. 1974 елда Армавир шәһәрендә көрәштек Владимир Владимирович белән бер үлчәмдә. Миңа аны атарга туры килде, чөнки ул бик көчле көрәшче булса да, мин көчлерәк булып чыктым.
Көрәштә келәмдә сынатқан егет хәзер бөтен дөнья күләмендә эш алып бара. Заңа шуңа түземлек телибез. Ярышлар 2 көн дәвам итте. Әлеге спорт төренең киң таралуын шушы ярышларда катнашырга теләк белдергән спортчыларның географиясе, оештыру эшенең масштаблыгы күрсәтеп тора. Ярышта Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов, Дәүләт Думасы депутаты Рөстәм Калимуллин, Татарстан Республикасы спорт министрлыгы югары казанышлар спортын үстерү бүлеге җитәкчесе Раиф Вафин, Татарстан самбо федерациясе вице-президенты Рафик Мадьяров, ярышның баш судьясы Олег Рочев, Нәкыйф Мадьяровның күп санлы туганнары, самбо спорт төре белән кызыксынучы җанатарлар катнашты. Тамашачыларыбызга тагын бер шатлыклы хәбәрне җиткерәсебез килә. Бүгенге көндә Казаныбызны зур бер спорт мәйданы диеп гырурлансак та, әлегә аның көрәш үзәге юк. Ләкин берничә спорт төрен берләштерүче зур күләмдәге көрәш үзәген төзү һәм аңа бер туган спортчы Мадьяровлар исемен кушу турында сүзләр йөри. Сүзләре хак булсын диде. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.